Da. Burhan. Bugün senin spektaklin. Unutmadın mı? İyi, bilem. Vaqtida kelib jet. Albatta, bugün spektaklda kelem. Обязательно sana kalmayayım. O beni kahramanlıklarım için yarattı. Ey, qora tanli Burhan, жетті şupırdарға. İşitesinliksin yok mu? Hazır. Bata. O beni kahramanlıklarım için yarattı. Күпін көтерге мүмкін. Несчастный Отелло. Bu бет тулай тұрақ. Сен бет бір өзің гіне түгіл. Бар әлі. Salam, işten mi? Selam, koyun bulsun. Ой, Allah Mirat, sen nişe tapqır aytırga bulayın desina. Yumurqanı anatigi komforkada qızdır deyip tabağına tügünde koy. Şeynigimni tağın mayga qatırıp bitiresin bitinde. Saviye gafı et. Baştan çıkan, izvini. Ой, Allah'ım. Вот шулайын дошел, достым Мират. Оставил трехкомнатную квартиру, трехкомнатную, а сам как бомж. А там, между прочим, никто не живет. Мират. Mirat, құтқар сен қара. Тоғын бола біле отырып тұр. Менің пианистағын милицияға лекке мені әлігіне шолдыраттылар, келіп оларға құшалар. Соң мен бір сағаттан спектакль бе? Соң мен тез қойтып жетем, милиция мындағына бет. Қойса иманы шықырам. Нәрсе эшлейбіз деген сен білән Фәхрия? Мират абай, айда қашышылы ойнайбыз. Ойнарбыз, міне қыздырып бітірейін енді. Шунан ойнарбыз. Sana kalasın. Selam, Naciye. Rejissörden sen alege. Angıra kuyan ha? Kuyan! Ayda eken bu kuyan ha? Bilmeyim şunu, bilmeyim. Nice yıllar bilen min bu kuyanını? Nice yıllar bilen min bu kuyanını? Kuyanını? Haydi, gel, nasıl teyzere? Başın var mı senin ha? Koyda yürüysen. Үлгірем. Үлгірмейсің, eyді тезірек. Сен шығаш. Қазір. Пышақса суясың сен мені. Келем, жүгірем. Ана күптен мылда бұлырға вақыт. Бик вақыт. Tezirek eydi. Onda baş rejissörükre. Eydi. Dolayasa ikimiz gelelim. Avuşalar!
Сен спектакльні харап еттің, Бірханов. Аңлайсың ба шуны? Пішмеген. Бітті, конец, провал. Директор янда сөйлешіріңіз. Тағын, ешек шумасын іштің ма Бірхи? Мен сені яқлы туйдым енді. Түлкі меңа әбилер, шәбилер әкетін сөйлеме ярымы? Сен әр уақытта да сәбәп табасың. Суқыры трамвайға отыртасың. Суға батқанны құтқарасың. Нәрсеге сен алар, Бітсіннер, дүміксіннер, трамвайға башқалар отыртсыннар. Сәлем, Динар. Тағам соң қалдың ма? Динара, бір шықыр шай ясали, пожалуйста. Рахмет. Yazып қояшың мен, Сәлем. Так, Динарочка, меңа бір апельсин. Тағы нәрсе? Хам бір су. Ой, рахмет. Ойға іштімейді қоян. Қоян ролін Мифтахқа берге деп приказ шыққанынды. Яры әлі уақытында кеттім мен сен үшеннен. Mümkün mü? Kır. Yana. Senin bir anasan yok mu olur? Тамақ яна ма? Тамақ yanmay benim. Yürek yana. Ты классно мою декорацию разрушил. Ялгыш абанда, извини. Каждый раз так делай во время спектакля. Видел, как дети радуются? Сайла. Твоя. Пожалуйста. Уман кішімел. Хатынан умаған, іштен умаған, Мират Бірханов умаған. Yok, кетем мен. Қоя? Қаяда болса, Уралға, Ташбатырға, яки Сахалинға, балық тұтарға. Ну ты же не можешь без театров, тебе что-то есть. Театр менен не файда көре, мен театрдан не файда көрем. Мен кетуден театр жыламас. Сен өзлеп, бүтін театрны ойладым. Ондай кәлсін, директорға жоқтаталар. Ташлары қызған екен. Иртеге шақла кетіп тұрға тақатлары қалмаған. Ярар, Иман. Кетейм, түйіншіклерін жейм.
Нәрсе торасың, бар кер? Мөмкинме? Керке Бірханов. Міне ол біздің қаһарман. Театрның ауыртқан башына темір таяқ. Илгиз Саттаров. Режиссер. Сіздің театрда спектакль қояшақмын. Сіздің трюк меға бек ұшады. Сіздің импровизация бүтін залын аяққа бастырды. Балалар рахаттанып күлділер. Иртәгә яңа пьеса оқыяшақпыз. Анда сізге дә роль бар. Тағын күсе яки қуянмы килгәч белерсез. Ләкин соңга каласы түгел. Китергә мөмкиндер бит. Салам, Мират. Салам. Нәрсе, іштен қудылар ма? Yok, қумадылар. Яңа спектакльден роль берділер. Нинди роль? Аталла. Нинди аталла? Хаялай. Бірханов, мен сенің білән контрактны үзем. Вон! Театрдан! Вон! Қашан құтылабыз біз бұл хайыршылықтан, Все, жетті. Кетемізме? Нәрсе? Мират достым, премияға дейіп сенің фамилияңа ең бірінші етіріп yazған едім. Суғанов сызып ташлады. Сәбәбі соңға қалулары. Ең бірнешлігі. Hey, Бірхан достым, Нихал Бірхан достым. Нормально? Әзгіне болыстан шия, мені шулай тұтып тұрады, хиш тығып болмай бейт, кіртіп болмай. Рештабай, репетицияға соңа қалам. Не, яңа пьеса оқидыз. 2 минут. Сың ішлерге. Пожалуйста, давай. Мені тұтып тұрады, пожалуйста. Бір суткайда болмады, мені қараушы жоқ машинаны. Жалқы бейт, шу. Қазір Чипполина көзіме суған болып кірешек. Әвелесің бе, суғанның әшісін нешік бітірәлер? Нешек? Bir tevlikке қорасына тығып тұрасың суғанны башы білен. Я болмаса бір 10 минутқа духовкаға. Суғаннан болтамы келе башылайшы. Болдамайынды? Қазір. Қиналып, суйылып бітмәгән шигъри динем исән бол. Изелеп қырылып үлмәгән татар халқым исән бол. Тукай залға төшеп, халық арасынан йөреп, залдан шығып китә. Пәрдә төшә. Рәхмәт. Әйбәт драма, җыярга кирәк. Халық йөрер мисең? Халық йөрмәсә, үзебез актер, вахтер, паникер, хроникер йөрербез. Шулай итеп, бу тамаша Бөек Тукайның биографиясе турында түгел. Аның үләр алдыннан яшәгән 3 көнне турында булачак бу тамаша.
Аның соңгы уйлары, хыялы, Зәйтүнә белән булган соңгы очрашулар турында булачак спектакль. Рольләр бүленгән. Бүген приказ ителәчәк. Зәйтүнә әйбәт роль. Зәйтүнәне кемгә бирер икән? Билгеле инде. Сәгъдиягә. Төп рольне баш режиссерның сөйәркәсенә. Булмыйча кемгә булсын инде. Так. Зәйтүнәне Сәгъдия Борханова уйнаячак. Икенче составта бу рольгә Алия Калимуллина билгеләнгән. Фатих Амирханны Рамил Галиев. Менә монда кичкенә генә сүзсез, әмма бик әһәмиятле бер роль бар. Анысын без Рамазан ага Хайруллинга тапшырырга булдык. Менә Тукайны Борханов Миратка тапшырырга булдык. Иртәгә текстны дөресләү булачак. Зинһар өчен соңга калмагыз. Җәмәгать, таралышмагыз хәзер. Рольләрне таратам. Сәгъдия, Зәйтүнә роле. Котлыйм. Тукай, Мират Борханов. Котлыйм. Җебеп төшмә, долдатып уйна кайберәүләрнең үтәсе таларлык булсын. Провал, полный провал булачак. Кая карый бу режиссер, яңа режиссер? Куянны уйнай алмаганны. Ничек Тукайны уйнасын инде ул? Сіз үзігізнің қойылашақ спектаклігізні харап итәшәксіз, Илгиз Рәсулович. Ул қияфәті білән Тукайға туры келмей. Сіз мені дұрыс аңлағыз. Ала этләрне, қуянларны уйнарға. Анары Тукай бит әле ул кичкенә генә, ябык кына булган. Иптәшләр, мин барыгызга караганда да аны әйбәтрәк беләм. Соң нинди Тукай инде ул, я? Үлсә дә уйный алмый аны. Шулай бит? Куянны да уйный алмаган. Нишләп уйнамасын ди инде? Бәлкем биреп карарга кирәктер. Уйнар. Җамаат, тыңлагыз әле. Безгә актерның тарихи шәхес белән таш ошаш булуы мөһим түгел. Менә актер Тукайның ичке дөньясын, холкын, шул замандагы яшәешен ышандырырлык итеп тасвирлап бирә алса, biz максатыбызга ирештек дигән сүз. Сары чәчлеме ул актер, җирән чәчлеме, ошаганмы ул, ошамаганмы, мине бит ул кызыксындырмый. Мин бит кино режиссер түгел. Бәлкем кинода кирәктер ул. Актерның тарихи шәхес белән менә таш ошаш булуы. Без Тукайны чирек үпкәле, зәгыйф, мискин итеп уйнамаячакбыз. Ул безнең иҗаты белән менә дахи, батыр, каһарман булырга тиеш. Ә менә актер Мират Борханов сәхнәдә нәкъ шушы каһарманга әверелергә тиеш. Ул актер бу рольгә туры килә дип саныйм. Юк, нигә сез каныктыгыз шул Борхановка?
Ey müqaddes, mыңлы сазым, ойнадың сен ник бик аз. Сен сынасың, мен сүнәмін, айырылабыз ақырысы. Ұшты дүния шитлігінен тарсынып көңілін құшы. Жат яратса да жиһанға, ят яратқан Раббысы. Көп мыңлансам, қонып милли ағашлар үстіне, барсы қырған, бір генә юк жанлысы, яфраклысы. Күз яшында китмешә вафат булган әни, гаиләсенә ни китердең ят кеше? Үпкәнеңнән бирле әнкәй иң ахыргы кәррәсин. Һәр ишектән сүрде угылыңның мәхәббәт сакчысы. Бар күңелләрдән жылы, йомшак синең каберең ташы. Шунда тамсын күз яшының иң ачы һәм татлысы. Балақайым ярдәм ит әле теге якка чыгарга, машиналардан куркам җан. Әйдәгез, апа. Эй, акчамны онытканмын, хәтерен эт талаган аның җире чыгар балакайым. Ей, җаным, рәнҗимә инде миңа, балакайым, картлык инде, үпкәләмә бәгем. Hayırlı yıl sana izgi saatte bulakın. Ey Xudayım, bu xətirni нишлисең инде bu, ey canım. Мен үләннәргә сибелгән ләйсәннәр күрдем. Сәйләннәр, Борхан. Сәйлән. Әйе бит әле. Кырлай урманына баргач, мин үләннәргә сибелгән ләйсәннәр күрдем. Ләйсәннәр түгел, Сәйләннәр, Борханов. Ләйсән кояшлы яңгыр, Сәйлән диңгез каралы. Афу, аңладым. Үләннәргә сибелгән ләйсәннәр күрдем. Браво! Ой, үлем. Борханов, bu бит сезнең үз шигырьләрегез. Ышанычлырак итеп укыгыз. Укыгыз түгел, сөйләгез. Сезнең каршыгызда сине ярата торган Зәйтүнә. Киттек әйдә. Карамагыз сез Зәйтүнәгә. Аңа карамагыз. Сезнең күзегезгә ак төшкән. Сез аны сөйгәнегезгә күрсәтергә теләмисез. Сөйгәнегезгә карамыйча да аны күрергә була. Аңлашылдымы? Булмый инде моннан. Жок инде, жок.
Қызық. Өлер алдынан нәрсе турында ойлады екен Тоқай? Міне Татарстан урамы, міне Болгар қонақханасы Камал театры қаршында. Шән базар мәчеті қырында. Әйе, Тоқайыбыз өзінің вафатына қадір Болгар қонақханасының 3-ші қатындағы 40-ші бөлмеде яшаған еді бейт. Қапусы ашылғанын көрген кіші, таң атқанша изгі тілектер тілерге тиеждей тұрған еді әбей. Яш шақта көрген болсаң ана. Қара түнде ишік шақып кімнер ерей? Ұзым, шақырмаған қунақ. Пышағын кіргірей. Ғафу етіңіз. Мен ялғыш кірдім бұғай. Тәрәзәгізді утқа мінғанны көрдім де, Тоқайыбыздың хәлін білішіп шығым дейдім. Өзіңіз, отырыңыз. Рахмет. Кешіріңіз енді. Мен сын кірдім ақырсы, еме? Зарар yok. Мен ябалақ тіліне язам. Тыңдым сізіне? Менің есімім Мират. Мират Бұрханов боламын. Сіз налоговый агент түгіл ме? Yok.
Юкса, менің намыкларымды бейт нәшриятта алып қалалар. Yok. Min aktör. Актер? Әйе. Сізні театрда көргенім жоқ. Юғыса мен артистлар белән якыннан таныш. Сіз қайда нинди рольләр башкардыгыз? Сіз Әстерханнанмы? Кырымнан? Бәлки сіз Уфадандыр? Мин әлеге театрда эшләмим. Сіз Петербургтағы юғары драматик сыйныфларда оқығансыздыр. Құтлыйм Орхан әфәнде, бізге білімлі артистлар бик тә кирәк. Сізі күрдік, ғасырларша көтіп біз. Килер біз deyip, hamisha күз тұтып біз. Шірік милләт үшін сынмас тірәксіз, туғыз құрбан суйып алған тіләксіз. Туқай әфәнді, шірік милләт үшін сынмас тірәксіз, туғыз құрбан суйып алған тіләксіз деген ғибарәсі мені қызықсындыра. Міне ол нинди құрбандар? Әлі ол туғыз сөзі бірер мифик санлығына аңлатам. Мен бұл турда бик көп ғалимләрдән, әдәбият тәнкыйтьчеләреннән сорашып карадым. Ләкин үземә канәгатьләнерлек җавап ала алмадым. Кем инде ул? Ғалимләр, тәнкыйтьчеләр. Бакый Урманчы, Нәқи Сәнбәт, Сибгат Хәким. Мин андый шәхесләрне белмим. Дөрес, әлбәттә, сез аларны берничек тә белә алмыйсыз. Алар инде моннан бик еракта. Тукай әфәнде, сез конкрет вакыйгаларны күз уңында тотып яздыгызмы бу сатырларыгызны? Дөрес. Мин татар халкының 9 тарихи корбаны турында уйлап яздым бу сүзләрне. 1182 елда монголлар тарафыннан Шыңгызханның нәсел кырыткыч суешы безнең беренче олы корбаныбыз булар. Татарлар белән монголлар арасында кыт-чыккыч канлы сугышлар була. Бу юлы татарлар җиңелә. 70 мең кибитке ирләр әсир алына. Һәр кибиткедә, һәр тирмәдә унлап балык ирзат була. Татар дигән кабиләнең 500 меңләп ирләре шунда һәлак була. 1237 елда Шыңгызның оныгы Батухан Болгарның халкын кырып, калаларын җимереп ташлый. Җәүһәрчелек, көмешчелек кырый. 1380 елда Тинтәк Мамай Тимәнбәк Мамай Тиманабәк аркасында 100 меңләп татар кешесе сугышта үтерелә. 1431 елда Мәскәү ягыннан Шуар Василий килеп, Болгарның нигезенә чаклы җимереп китә. Казнаны талый. Хатын кызларны, ирләрне, малларны куып алып китә. 1535 елда Алтын Урда белән Болгарстанны Мур кырылышы харап итә. Султанат халкының яртысыннан күбесе һәлак була. Илдә ачлык башлана. 1391-1395 елларда Аксак Тимер Мәлгун Болгарның мәһабәт биналарын кыра. Муллаларын, галимнәрен утка ата. 1552 елда Кансыз Иван шәшәк атып утырган Казан ханлыгын тармар китерә. Дәүләт бетерелә. Казна талана, халык кылы була. 1552 елдан 1905 елгача
Татар халқы ачлықта үле бара. Русия үшін барған соғышларда қырыла. Афу итегіз. Хава жетмей. Зарар жоқ. Ятып тұрам. Әлбәттә. Ятып тұрыңыз Тукай әфәнде. Менә шушы дәфтәргә инде мин җырларымны, бәйтләремне язып бара. 30 булды инде. Беләсезме, Тукай әфәнде? Сезнең туган тел дигән җырыгызны бөтенесе дә белә. Бөтен халыкка киң таралган. Мин анда җыр язганымны хәтерләмим. Әйе, мин бу тыймахырсы. Нидер бу тыймахырсы? Гафу. Бик кызыклы тема. Siz meni гафу итегез. Бу минем ятим бала чагымнан калган ютел. Әлбәттә инде. Шулайдыр. Мин бит үзем дә ятим үскән кеше. Әйе. Мине әбием үстерде. Әйе, бәләкәй чагымда миңа 6 яшь иде. Әтием, әнием күрше авылга туйга барганда аларны исерек тракторист таптап китә. Алар һәр вакыт минем төшемә керәләр һәм үзләренә чакыралар. Картлар сөйлиләр иде. Әгәр сине төшеңдә мәрхүм атаның чакырса, син алар артыннан барма. Сине әҗәл шулай чакыра. Әрвахлар үзләре сөйгәннәр янына гына килә. Чөнки синнән башка аларга теге дөньяда кыен. Алар ялгызлыктан тилмерәләр. Менә шуңа күрә алар сине үз яннарына чакыра. Менә мин әтиемне хәтерләмим. Әйе. Кызганычка каршы тарихны үзгәртеп булмый инде. Борхан әфәнде, әле генә яңа бер шигырь яздым. Тыңлап карагыз. Татар халкы, син үләргә мәхкүм инде. Дару үтмәс дәрәҗәдә мәсмүм инде. Тиберченмә, терелмисең. Юл өстендә ятма унап. Үзеңне үзең күм инде. Алданма син. Калган акчаң өчен алар укыйлар ич баш очыңда намаз гына. Киме бата. Йота торган балык өчен фида булган мөрәввәтле бер жан кирәк. Гафу итегез. Пьесада ал шигырь юк. Текстны бузмагызны үтенәм. Господа, уважайте труд драматурга. Шәп шигырь бит. Бәлкем өстәргә кирәктер, Алайса, Тукайның бүтін шигырьләрендә кертик. Тукайда шәп шигырьләр күп бит. Пьесаны язмыйча шул шигырьләрне дә укыйк. Бездә шигъри театр булыр. Бөтенесен дә димим. Ә менә монысын өстәргә кирәк. Режиссерлар, драматург өчен пьеса яза башласа, ни эшләрбез? Ташлыйсы килми бит шушы шигырьне. Кудаш ага. Калсын инде. Зинхар. Эй, чукынып китегез инде шунда.
Абдуллажан. Сен 800 ел ішіндегі 9 құрбан турында сөйледің. Әбет 1917 елдан соңғы құрбандар білән шағыштырғанда ол 9 құрбан шүп болып тыйылар еді. 20-ші ғасыр ішіндегіне де татар халқының неше тапқыр башы кесілді. Исәнләр мисез? О, артист Бурхан. Самауыр кетертейін бе? Юк, керек түгел. Е? Нәрселер белән килдең инде бүген? Білесің ме, Тоқай әфәнде? Мен үйде бик көп китаплар оқып шықтым. Халқыбыздың бұрынғыдан келген ойын күлкілі тамаша, театр турында бірнендей де мәгълүмат жоқ. Тапмадым. Бірінші татар пьесасы 19-шы ғасырның азағында yazылған деп yazғаннар. Сіз артистлар, театр сәңғатын бары тек орыстағына, біз татарлар шол орыслардан үйренерге тиіс деп ойлайсыз. Ләкин татарның бұрынғыдан театрлы, тамашалы халық болғаны ғалимдердің башына да келмей. Сабан тойы ол нәрсе? Өзі бір театр, өзі бір ұлы тамаша түгілмені? Тахир Зөһрә, Сақсық, алары музыкаль әсәрләр. Біздің халықның операсы болмаған мені? Менә мәсәлен хан қызын алайық. Анда диалогы бар, сюжеті бар, күйі бар, мұңы бар, бүтін нәрсесі де бар. Хан қызына кемінде 800 елдан артық. Һәм аны қойғандармы, қоймағандармы деп избалаптырға керек түгел. Шулай болғач біз өзіміз культурабызны, тарихыбызны тарайтабыз. Хәтта кимсетәбез дияргә дә була. Күзім, хәзір күзім. Тоқай әфәнде, онда сіздің яныңызға қонақ келді? Ханым deyip дәшігіз, Тоқай әфәнде. Танымсыз не, ханым әфәнде? Әбу әдәм? Бұл менің яқын достым. Менің аннан яшырын сірім yok. Аннан ол тілсіз һәм шуқырақ. Сізні көріп білірге не ғұмыр хыялландым, Тоқай әфәнде. Әмма мен иреклі түгел. Никахтағы хатын мен. Мин сезнең иҗатыгызны читтән генә күзәтүче түгел. Мин сезнең химаячыгыз булырга телим. Мин әле бер нәрсә төшенмәдем. Сез зур талант. Сез тулайым халыкныкы. Шуңа күрә сезне айрыша сакларга, иркәләргә, үстерергә кирәк. Сез Руставелилар, Фирдәүсиләрдән бер дә ким түгел. Нигә әле сезгә дә мәйдан тотмаска? Сез мәшһүр, ләкин татар халкы эчендә генә. Тукайның кешен юкка барга сарыф итәргә кемнең дә хакы юк. Вак эшләрегезне йөртергә сезнең үз адвокатыгыз, йорт эшләрен алып барырга сезнең хезмәтчеләрегез булыр. Сез дахи шагыйр, иҗат итегез. Калганы минем эш. Менә хәзер аңладым бугай. Сез фон Мэг. Афәрин, браво.
Әйе, мин фон Мэг кебек сезнең химаячегез булырга телим. Мин тайный советник Әхтәмов кызы Гәүһәршат. Фақат шик вә шубха килмәсен күңелегезгә. Мин ирем акчасына химаячелек итәргә җыенмыйм. Үз акчама. Тарсынмагыз, уялмагыз. Ярдәмемнән баш тартмагыз. Ханым әфәнде, хатын кыз хисабына яши торган сутенер түгел бит мин. Сез мине рәнҗетәсез. Зинһар рәнҗемәгез. Чайковский рәнҗемәгән бит. Урыс музыкасының жаны бүйек Чайковский фон Мэг хисабына иҗат итәргә уялмаган, тарсынмаган бит. Цель оправдывает средства. Ханым, сүз бетте. Мин сезнең тәкъдимегезне кабул итә алмыйм. Кичерегез. Кеше ярдәмен кабул итмәүгез һич кирәксез тәкәбберлек, шагыйрь әфәнде. Сезнең нинди малга яшәгәнегезне һич кем белмәс. Хатын-кыз химиясе ирлек горурлыгызга тисә, язып барырсыз. Үзегез акчалы булгач, кире кайтарырсыз. Сез акыллы хатын. Сез кешене ышандыра аласыз. Ләкин минем кире халкым моңа ризалаша алмый. А Чайковский, потомственный интеллигент Чайковский, идея өчен, музыка өчен горурлыгын җиңмәк химиясен кабул иткән дә баса. Чайковский бүтән юл күрмәгәндер. Минем юлым билгеле. Алайса ни өчен кирәк булды сезнең ачыргаланып татар кызы, татар хатынын уятырга, шәхес итәргә тырышып кычкыруыгыз? Ни өчен? Мин укытучыма, остазыма ярдәм сорап килдем. Сез түгел, мин ярдәмгә мохтаҗ, Тукай. Мин дә остазым Тукай кеби татар халкына хезмәт итәргә җан атам. Кичерегез мине, ханым әфәнде. Сезнең саф күңелле булуыгызда минем зәррә кадәр дә шигем юк. Ләкин сезнең химаягызны мин кабул итә алмыйм. Рәхмәт, Тукай. Ихласымны җиргә салмаганыгыз өчен рәхмәт, остаз. Хушыгыз мәңгегә. Габдуллажан, бигрәк тапкыр кеше икәнсез үзегез. Каян килде ул сезнең башыгызга телсез чукрак дигән сүз? Сез, Борхан әфәнде, чукракны шундый оста итеп башкардыгыз. Мин хәтта бер-ике җирдә киреп җибәрә дә яздым. Иртәгә Кабан буена килегез. Мине шунда табарсыз. Кыскасы, мин яңа журнал ачам, әфәнделәр. Ә сезне, Тукаев әфәнде, шул журналга баш итеп куярга телим. Ниндирәк журнал инде ул? Хәзер бик авыр, катлаулы заман, әфәнделәр. Безгә түрәләр турында, зыялылар турында, татарның узганы киләчәге турында язырга кирәк түгелдер дип уйлыйм. Безгә күбрәк мәхәббәт турында, дин турында, табигать турында язырга кирәк. Шулаймы? Аннан инде эшләр җайлангач, вакытлар узгач, хит патшаның үзе турында кәмит языгыз, әфәнделәр? Карале, менә бу сүзләрне бит төшереп калдырдылар. Кирәк булса режиссер үзе әйтер әле. Әйдә. Дөрес сөйлисез, бай әфәнде. Менә сез әйтмешле форсаттан чыккач кына патшага, стройга каршы булган хәтәр әсәрләр язырга тәкъдим итәсез инде. Әйе, валлаһи әгълам, бик дөрес аңлагансыз, әфәнделәр, бик дөрес. Кем соң ул форсатны безгә әзерләп куяр, бай әфәнде? Без түгел. Только без түгел. Әнә урыслар ясасын революцияны. Үз илләрендә теләсә эшләсеннәр үзләре.
Biz qatışmıyıq, efendiler. Qatışmıyıq. Урыс революция сағаш, революция сыртына атланып, шовинистларны қинап ирек ме, ә? Әй, бай әфәнді, сіз мұны өзіңіз уйлап шығардыңыз ма, әлі бірәр сиретті ме? Тукай efendi, мынсы sizge avans. Вон мұннан Мұхаммад Ғали уғылы Хисамаддинов. Нәрсе? Сираев әфәнді. Тукай efendi. Мен sizge яқшылық білән әсіз. Әфәнділер. Қалдырыңыз бізді! Тукай. Данышлан. Тукаев, siz o'zingizning vaqsharligingiz bilan o'zingizni o'tirashaksiz. Xushcha bo'ling'iz. Стоп! Так, Тукайны Хисаметтен байны қуып шығарған жерін тағын бір қатқа батлаймыз. Мират, сен бұрында тағында кескінірек, қадғирақ бұларға тиешсің. Башладық. Бишара Сүйінбеке. Баласы білән Манарадың қайсы қатыннан өзін-өзі атты екен? Сүйінбеке Манарадан йығылып өлмәгән, достым. Ничек? Сүйінбекені әсир етіп алып кетелер. Ол тұтқынлықта вафат була. Соң халық дұшманға берілерге тілемеше Сүйінбеке улы Үтәмеш белән Манарадан үзен-үзе аткан дип сөйли, җырлыйлар. Сүйінбекенең әсирлеккә төшкәнен халык белә. Әсирләрне йыглый су буйлатып озата баралар. Соң алайса нигә кирәк булды менә мондый ялган? Ялган түгел. Халык ханшаның усал дошман кулында жазалануын теләмәгән. Һәм үз хыялына күрә җыру чыгарган. Халыкка бит әсирә түгел, фида кырбан булырлык хатын кирәк. Тарихи хакыйкать. Сүйінбекене әсирлеккә озаталар. Әдәби хакыйкать. Сүйінбеке баласы белән үзен һәлак итә. Кайчак чынбарлыкка караганда әдәби хакыйкать кирәгрәк, дустым. Шулай шул. Шагым кыргырый. Монда да таптылар мине. Бурхан әфәнде. Кем икән ул? Белешеп килсен хар. Яхшы. Әлбәттә, Тукай яктан. Гафу итегез, әфәндем. Сез Тукайның якын дусты ахрысы. Аның белән очрашуны оештыра алмассыз микән? Сез Зәйтүнә туташ буласызмы? Сез мине каян беләсез? Мин сезне беренче тапкыр күрәм. Тукай иҗаты белән таныш булганнар аның лирик шигырьләренең кемгә атап язылганын чамалый. Ярый алайса. Әйдәгез, мин сезне Габдуллаҗан белән очраштырырмын. Тукай әфәнде. Зәйтүнә туташ, бу сезмени? Тукай әфәнде, мин сезне тәмам күреп йөрим. Дөресен генә әйтсәм, мин дә сезне күрергә өметләндем, Зәйтүнә туташ. Гаҗәп бер гүзәллек. Табигатькә гашыйк мин, туташ. Шушы гүзәллеккә карасам, авыру чагым булса савыгам мин. Кайгылы чагым булса, күңелем күтәрелә. Илһамсыз каңгырап йөргәндә иҗат дәртем уяна. Гашык кеше күп сөйләшми ул, туташ. Артыгы белән гашык кеше гыйшк куытыннан янып, көлегә әверелә. Телдән кала, сүзе бетә. Хәтта үлеп гашык булган кайберәүләр
янып үлмәс өчен үз мәхәббәтеннән качып йөри. Гади мәхәббәт куркыныч түгел. Ә менә бөек мәхәббәтнең ике якны да яндырып, көйдереп ташлауы ихтимал. Ушак кутыныдай шыш-пыш пыскып ятканчы, олук ялкында янып бетүең. Мең кара артык. Ә сез, туташ, олук мәхәббәт барына инанасызмы? Нәрсә ул мәхәббәт? Җавап юк. Бәлки төгәл җавап кирәк түгелдер дә, Тукай әфәнде. Төгәл җавап әйтелсә, мәхәббәтнең, гыйшык утының калыбын төзүчеләр табылыр иде. Бөтен кеше үз хисләрен шул калыпка куып кертергә тырышыр иде. Аның мәхәббәте бер төрле, минем мәхәббәтем гел икенче төрле. Әлбәттә, һич шөбһә юк ки, олуг мәхәббәт бар. Мин инанам. Пеште. Кырлай урманнарында еш була идем мин. Урманга баргач, җиләк җыючы малайлардан юри читтә йөри идем. Адашмасын дип малайлар Габдулла дип миңа кычкыралар. Ә мин сәгатьләр буе бер урында утырам. Кояш төшеп өлгермәгән аланчыкларда абага белән балтырган үсә. Үләннәрдә, пәрәвезләрдә, чәчәкләрдә бихисап сәйләннәр, аллы-гөлле тамчылар тирбәлә. Тәгәрәп пешмәсеннәр дип, селкенергә дә куркып тик утырам. Ә минем шул матур сәйләннәрне җыясым килә. Бер вакыт түзмәдем. Җыярга дип үрелгән идем. Бөтен асыл ташлар җиргә коелды. Ә менә шунда мин аңладым. Ул асыл ташлар мәңге дә минеке булмаячак. Һәм шуны аңлагач, олыгаеп киткәндәй булдым. Менә бая сез әйткәнчә, мәхәббәтне бәлки аңлатырга кирәк түгелдер, ихтимал. Салават күперен тотарга тырышу ахмаклыктыр, ихтимал. Аңа карап, сөенергә генә, сакланырга гына кирәктер. Бәлки, ак болытлар да, ак кардагы бушлык та, алындагы сәйләннәр дә хыял гынадыр. Бәлки, шул килеш алар яшырактадыр, ихтимал. Туташ. Туташ. Сезнең күзегездә яшь. Яшерден гашык булганнарның кайберәүләре сезнең иҗатыгыз, вөҗүдегез, иҗтимагый хәлегезне белеп, үзе өчен түгел, бишара татар халкының бердән-бер җаны булган туры Тукайны саклар өчен җанын фида кылырга әзер. Сабый чакта мин каз бәбкәләре сакларга ярата идем. Йөри торгач шулай бер бәбкәмнең аягына басканмын. Аягы имгәнде шул бәбкәмнең. Үкереп еладым. Сез җылыйсыз, туташ. Сезнең күзләрегездә яшь күренә. Булмый бу. Мин аның белән уйный алмыйм. Нәрсә булды? Җыламый бит ул. Соң җылат? Җылатырсың. Син моны Телеңгә салынма. Кулымнан килмей дигән инде.
Әйде, ойна. Зәйтүнә бит ул фәрештә кебек саф, изге жанлы кыз. Ул үзен корбан итәргә әзер торучы фидаи. Ә Сәгъдия үзе корбан эзләргә чыккан зат. Шыннан да, Сәгъдия ханым, сездә наз җитешми. Сез ак чәчәк шикелле булырга тиеш. Сез текстка битараф. Халық алдына шыққаш, битараф булмый ул. Я безгә хәзер кирәк. Әйдәгез, кабатлыйбыз. Да ну вас! Тут творчеством и не пахнет! Тоже мне гениальный режиссер! Элекләргә чапты. Алия белән эшләп карасак ярыймы, Илгиз Рәсүлович? Без аның белән общагада кабатлаган идек. Соң, Алия бит безнең икенче составта. Әйе. Әйдәгез, әйдә. Ярыймы? Әлбәттә. Алия, кил әле, кил. Әйдә әле теге җырыңны җырлап күрсәт әле. Тән ярасы сызласа да туктый, жан ярасы hiç teşilenmi, sızlanunu basarışın kirek, sigen yarın bəğir kisegin, şunu sastırmış jeylenmi. Нұрхан, тоқта. Сен ойша аласың да? Сені ташлап кеткенге, да? Сен не сөйлейсің? Сөз бит Зәйтүнә турында бара. Тоқайның сүйеклесі Зәйтүнә турында. Менің қой жерім кем? Мен әрсе сеңа партнерші боларақ ярамен, да? Сен кім бұлдың әлбұл қадыр менің ролімнен снимайттарға бишара? Ғафу ет, Сәғдия. Білесің бе, сен Зәйтүнә ролен башқара алмайшақсың. Зәйтүнә бит ул фәрештә кебек саф, жанлы қыз булган. Шулаймын, әй? Мен фәрештә кебек тә саф жанлы да түгел. Яра қарап қарарбыз. Сен ул малайың белән икегез дә театрдан очачаксыз. Менә күреп тор. Ғафу итегез, Сәғдия ханым. Мен Зәйтүнә янына ашыгам. Кем янына? Туғайның сүйеклесі Зәйтүнә янына. Мин атам белән анама сезнең белән һәр күрешү хакында сөйли барам. Борчылмагыз, минем алардан яшерен сирем юк. Алардан сер чыкмый. Беләсезме? Җәй уртасында мин сезне авылга алып китәрмен. Кызык булыр. Безнең якта кымыз да бар, кызык та бар, казы да бар, кубыз да бар, кыз да бар. Сезгә нәрсәдер булган. Мотлак ни дә булса булган, Тукай әфәнде. Сөйләгез, әфәндем, сөйләгез. Мин аңлармын. Зинһар, яшермәгез миннән. Аландагы чәчәкләр өстендә бәрәбездәге бихисап асыл ташларны мин тагын күрдем бүген. Әз генә ятып торган идем. Йоклап китәргә өлгермәдем шикелле. Тирә-юнем мең төсле асыл ташлар белән тулды.
Жыйып, сезгә бүләк итәрмен дип үрелгән идем. Күктән ике башлы кара кош килеп чыкты да, канатлары белән давыл чыгарып, шул сәйләннәрне кыйып бетерде. Туташ, зинһар, безнең танышуны онытыгыз. Мин һич нәрсә аңламадым, Тукай әфәнде. Кичерегез минең бұрфалығымны. Зинһар, миңа рәнҗемәгез. Ләкин алга таба мин сезнең белән күрешә алмыйм. Берәр яры китәсезме? Әстерханга яки Җайыккамы? Ераграк, Туташ. Ерактан да кайтырсыз. Тагын Петербургкамы? Хат язарсыз. Мин дә сезгә язармын. Кавышмаган килеш безгә аерылышырга кирәк, Туташ. Ни, нәрсә үзгәрде шушы арада? Без икебез бер җан кебек идек бугай. Туташ, юк, ул сезнең ялган фантазиягыз гына. Сез аны шулай иттереп тоясыз гына. Бу ялган романтика. Без икебез ике кеше, ике аерым кеше. Без ике аерым җан. Безнең юлларыбыз аерым, Туташ. Юлларыбыз аерым. Беләм, Тукай, беләм. Миңа сезнең белән бик кыен булачак. Сезнең хокукыгыз фәрештә хокукы түгел. Дошманнарыгыз күп. Сезгә яшәү көннән-көн кыен булачак. Сезгә дә, сезнең белән яшәүче хатынга да беләм. Белгәнгә күрә сөяммен сезне. Мин сезне сөймим. Күземә туры карагыз. Туры Тукайның беренче һәм соңгы ялганы. Тукай әфәнде, Абдуллаҗа, нигә кирәк иде? Нигә ачуланыштыгыз? Артист Борһан. Без ачуланышмадык. Кушылмыйча аерылдык. Шулай мәгъкүл. Кем соң мин? Ул миңа әйтә, күземә карады. Мин бит шир баскан, шик баскан бер буйдак. Соң алайса, нигә кирәк иде менә бу күрешүләр? Бүген генә, хәзер генә аңладым. Күптән кисәргә кирәк икәнен. Аңа әйләнүем зур гөнаһ булыр иде. Бит. Дәшмә, артист Борһан. Башыңа китер. Яп-яшь гүзәл тол хатын. Аягүрә әрәм булачак. Син генә бел. Мин үлемгә хөкем ителгән. Хәзер бар. Мин үземне генә калдыр. Яхшы. Тукта. Тукта. Менә бу сиңа. Минем яңа язган шигырем. Истәлеккә. И туган тел.
Işanmayın. Tokay Efendi. Gözlerime qarağız. Durru qarağız Tokay Efendi. Bilem. Sizge kilesi turmuşta bek ağır bulaşa. Sizge de, sizning bilen yaşauşçu xotinga da. Bilgenge ko'ra, men sizni suyaman. Bag'rim menim. Bag'rim jon kesagim menim. Olma birtigim. Ko'z nurim. Suymayim. Suymayim men seni. Anlaysыңмы sen? Suymayim. Mana shuni angladim. Mana shu vaqt orasida Zaytuna kishim. Zinhor uchun. Menga baxilla mana bu yolg'onimni. Xo'sh, mening muhabbat shi'rlarimning ilhomchisi. Alvida tutash. Alaman tutash. Alaman. Turi Tokayning birinchi ham so'nggi yolg'oni. Xo'shg'iz Tokay Efendi. Xo'shg'iz. Qizda seni yozmish Aposh. Dunyoda o'z muhabbatidan qochgan birov bo'larmi? O'z muhabbatin topolmisha o'lib ketgan bishoralar behisob. Men muhabbatimni topdim. Suydim. Suygili bo'ldim. O'z qo'llarim bilan, o'z so'zlarim bilan kira qoqdim. Ey, Aposh, aytsin. Bir mezgil muhabbat lazzati uchun qurbon eta olaydiman mana men bu tutashni. Yo'q. O'kinma. Qilgan botirlig'ina o'kinma. İduğan del, imadur del, etken egemenin deli, dünyalar köp nerse belim, sin doğan del arkalı. Yeah.
1913 yılının 2 aprelinde Abdullah To'qay Daril Fanadan Daril Baqaga ko'chdi. Inna lillahi ve inna ilayhi rajiun. Mirat taraydı. Spektakl bitti. Haydap turdim Mirat. Mirat. Mirat! Ulsulamın! Mirat dem turayda, Mirat! Tezirek aşığı şerden şakırığız, tez! Mirat dem, Mirat! Alo. Barхан, anlatmadың mı? Senin bugün intervью jurnalistler için hem şulayық televidenияда болашақ. Шулай ук мыни? Әйе, соңға қалма. Яхшы. Келем. Конечно, обязательно. Hey Burhan canım kileli bunda. Oy молодец, құтлайым. Рахмет. Mirat, премьера bilen Mirat. Eskitkiş buldu. Bilen bütün халық senin turдағынан сөйлей. Нұрат, қорқыттың бет сен бізіне. Мен бе сені шынап та тігінде кеттің деп тұрам. Ортығырақ ойнап ташлағанмын. Оңымны юғалтқанмын. Молодец, құтлайым, молодец. Бірхан, інжі бала тапты бет. Сеңа тағын бір бала істелді міне? Бүгін кеш юар басыңды, премьераны. Мен бет не? Все, Mirat buldu, bitti. Бірненде жоқ, аның қазір спираль. Ненді спираль? Кадировын не деген? Ну, Кадировын не? Міне шулай туған. Құтлайым сені, Абдуллажан. Құтлайым То'qay.
Ой, сен міне балақайым сен. Ысырасың ма? Әйдәгіз, әйдә. Рахмет түшкірі. Ұшырадым бит сен миға тағы. Ақшаңыздан барғыз Міне ақшам мұнда кісәмді. Жаным, міне ұмытмадым. Рахмет. Әйдәгіз. Рахмет. Мен башында ук білген едім, бұл артистта нәрседір бар деп. Чөнки ол көңілі білән башка артистларга ышанмаган. Миңа да барабар. Ауыр бирилмеди менеши. Ey, Burhan, to'xtala deyman. Qo'y yashapding, hali shu intervyu berasing bor.